Авыл җирендә яшәүчеләрнең тырышлыгына, булдыклылыгына сокланмыйча мөмкин түгел. Үҗәтлектә бараларда ташып торган энергияда. Көне-төне мал арасында йөреп, каян шулай көч-куәтле алар. 2016 елны хөкүмәттән 200 мең күләмендә акча алдык. Бу безгә бик зур ярдәм булды. Мал абзарын шуның белән яңартып, малларның башын арттылар инде. Бу программа инде 5 баштан 8 башка иде. Безнең бүгенге көндә инде 45 баш мөмкинлекләребез бар. Умарта сорайбыз. Әхмәт Шиннарга ярдәмгә малайлары бар. Уллары Айдар малларны аеруча юратып тәрбияли. Киләчәктә үзенең дә шушы өлкәдә эшне дәвам итәсе, әтисе үрнәгендә авыл хуҗалыгы белән тыгыз элемтәдә буласы килүен әйтте. Авыл тормышы миңа якын, шуңа авылда калырга исәп бар. Әтине ярдәм итеп, үз тормышымны авыл белән бәйләп, шулай итеп яшәргә исәп бар. Эшләсәң, кулыңнан килсә, яшәргә була. Эшләмәгән кеше бездә дә яшәй алмый инде, эшләргә кирәк. Шәһәрдә дә, монда мин башта орманда да эшләп карадым, пипкада эшләп карадым. Монда үземә эшлим дип эшлисең инде. Бөтен булганы үзеңә. Гаиләдә яңа көн иртәнге сәгать 5-тә башлана. Барысын карап, тәрбияләп, мал астын җыештырып, ашатып, күпме вакыт узганын үзегез чамалыйсыздыр. Әле бит 90 баш умарталары да бар. Аларына да аерым тәрбия кирәк. Гомер абый озак еллар Калинин урманчылыгында мастер булып эшләгән. Аның җиргә, терлекләргә булган сак карашы да нәкъ менә һөнәренә барып тоташа. Тормыш иптәше Фәрсия Исәнсев Шишмә улы кызы, кибет мөдире, сатучы булып эшләгән. Без килгәндә Әхмәт Шиннарның гаилә фермасында бер сыерлары бозаулаган иде. Шушы көннәрдә тагын өчесе бозауларга тиеш. Маллары тагы да ишәя димәк. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.